Хөрмәтле коллегалар, без Татар сүзе 4нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе старт алуга багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге кунаклар. Ркаил Рафаэль улы Зәйдулла, Татар сүзе бәйгесенең жюри рәисе, Язучылар берлеге рәисе, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил исемендәге дәүләт премияләре лауреаты, Татарстанның халык язучысы. Шулай ук Рамилә Әхмәтзакир кызы Сәхабетдинова, Татар сүзе бәйгесенең оештыру комитеты рәисе, Шаян ТВ каналының башкарма директоры, баш мөхәррире, педагогика фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Роза Рәшит кызы Әдиятуллина, Татар сүзе бәйгесенең оештыру комитеты әгъзасы, Шаян ТВ каналының дубляж студиясе җитәкчесе һәм Ленар Дамир улы Хамматов, Татар сүзе 3нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе җиңүчесе. Без килгән кунакларга сүз биргәнче, иң беренче кыска гына ролик карап узыйк. Халкыбызның иң мөһим мәдәни ел вакыйгасы Татар сүзе 4нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе старт ала. Тагын да күбрәк җиңүчеләр, тагын да күбрәк премиаль фонд 1 миллион 500 мең сум. Әсәрне сәнгатьле итеп сөйләп, видеога төшереп, гариза белән бәйгенең электрон адресына җибәрегез. Бәйгенең яңалыгы Туган тел номинациясендә Чуаш, Мари, Мордва, Удмурт халкы да катнаша ала. Оештыручылар Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе. Гаризалар 2023 елның 30 ноябренә кадәр кабул ителә. Тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Рамилә апа, иң беренче булып сүз сезгә. Сез былтырдан әлеге бәйге белән әлеге бәйгенең төп оештыручысы. Узган ел белән чагыштырганда быелгы гаризалар саны күпмегә артты һәм бер яңа номинация кертелгән икән, ул туган тел дип атала. Ни өчен нәкъ бу номинация һәм аның асылы мәгънәсе нәрсәдә? Микрофон, микрофон. Хәерле көн барыгызга да, хәерле эш көннәре. Без сезне күрергә барыгызны да, хөрмәтле коллегалар, бик шатбыз күрергә. Әйтеп китәсе килә, Татар сүзе бәйгесе ул Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергә үткәрелә. Әлбәттә инде менә былтыр бу Татар сүзе бәйгесен безгә комиссия җитәкчесе Марат Готыф улы Әхмәтов ышанып тапшыргач, без бераз куркып та калган идек, чөнки бу бик зур дәрәҗәле бәйге һәм минем әйтеп китәсем килә, бу бәйге безнең татар халкының йөзе дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки безнең монда катнашучыларның яше юк, 0 плюс катнашучылар да бик күп булырмы дип бик көтеп калдык һәм безнең былтыр 3000гә якын 3500 кеше катнашты былтыргы бу бәйгедә һәм әлбәттә бик зур нәтиҗәләргә без ирештек. Без ул нәтиҗәләргә килгәндә әйтеп китәргә кирәк, мәсәлән, безнең Яңа гасыр телевидениесендә дә шулай ук Шаян ТВ каналында да яңа йөзләр барлыкка килде, яңа контент барлыкка килде. Быелгы елга килгәндә инде быел без бик күп көтәбез катнашучыларны, чөнки Татар сүзе бәйгесе үзенең нәтиҗәләрен шундый яхшы булгач, тагын да бик күп кеше катнашыр дип көтәбез һәм безнең быел Туган тел номинациясе дигән яңалык керде. Анда инде әлбәттә без менә чуваш, мордва, мари, удмурт халыклары вәкилләрен дә катнашыр дип көтеп калабыз. Менә шушы анда 4 урын була. 4 урында безнең безнең бит инде беләсез, Татарстан Республикасы ул шундый бөтен милләтләр бездә бик күп яши, 173 милләттән артык милләт бездә яши һәм без дус-тату яшибез. Әлбәттә инде Татар сүзе бәйгесендә аларның катнашуы, аларның үзләренең фикерләрен җиткерүе безнең өчен дә бик зур дәрәҗә дип саныйм. Рамилә апа, алай да менә былтыр 3500 кеше дидегез, быел якынча оештыручылар фикеренчә күпмегә артыр икән? Әлбәттә инде барысы да менә мин мөрәҗәгать итәм безне караучы барлык тамашачыларга, безне тыңлаучы һәм газетларны укучы барлык-барлык тамашачыларга һәм укучыларга мөрәҗәгать итәм, татар халкына мөрәҗәгать итәм, катнашыгыз. Бу бәйге бик кирәк, чөнки сез бу бәйгедә катнашып үзегезне генә күрсәтеп калмыйсыз, ә татар халкының мәрҗәннәрен күрәсез, ишетәсез һәм шулай ук үзегезнең татар халкының мәдәниятенә, сәнгатенә битараф булмаганыңны күрсәтәсез. Әлбәттә, 30 ноябрьгә хәтле вакыт күп әле. Без инде беренче июньнән бирле эшли башладык. Безнең инде гаризалар килә башлады. Быел да гаризалар бик күп килер дип ышанып калам. Мин ышанам татар халкы сиңа. Димәк, читтә яшәүче татар безнең милләттәшләребез дә әлеге конкурста катнаша ала. 30 ноябрьгә кадәр заявканы кайда бирәсе? Әйе, ансы менә Роза. Ансын Роза сөйләячәк. Аңлашылды. Гаризалар. Әйе. Алайса, Ркаил абый, сүз сезгә. Бүгенге көндә бит инде гомумән язучылар өчен бәйгеләр аз түгел, алар бар. Нәкъ менә татар сүзенең үзенчәлеге асылы нәрсәдә һәм быел бит әле өр-яңа бер шундый татар сүзенең гимны язылды. Сез әлеге гимнның сүзләрен язгансыз икән. Микрофон. Мин аны гимн дип язмадым, ул үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Аны миңа кадәр тагын гимн бар иде бит инде сезнең. Сез аны хәзер минем текстны алдыгызмыни? Гимн юк иде, Ркаил Рафаэль улы, сезнекен алдык, сезнекен эшлибез, ул безнең флагман сезнең гимн. Аны Зәйнәб бик шәп башкара, композитор Азат Хөсәенов. Мин ул шигырь генә инде минем. Ярар, анысы бер хәл. Менә бу конкурслар мәсьәләсендә кайчагында миңа әйттеләр дә инде, менә син язучылар берлеге рәисе булып килгәч, гел конкурста конкурс. Аннан соң менә Әхмәтов комиссиясе бик озын, аны әйтеп торып, Әхмәтовның ул татар телен үстерү генә түгел, һәр мари бүтән халыкларның да үзенең телен дә үстерү бик озын инде. Аны шуңа күрә мин Әхмәтов комиссиясе генә димен. Мин ул комиссиянең әгъзасы. Ул әйтә инде миңа, син дә гел нинди идея һәм гел конкурс үткәрү. Син бүтән әйбер эшли алмагач, ничек конкурс үткәрәсең? Минем бүтән идеяләр дә бар, мәктәпләр, мәсәлән, комиссия, конгресс. Конгресста да әле мин милли шура бюро әгъзасы. Мин инде үзем дә белеп бетермим, кайда нинди жюрида һәм кайда кем. Ләкин бер әйбер бар. Менә бу татар сүзенең бәйгесе, ул аерылып тора. Менә без әле теге зур конкурс үткәрәбез, ул бер кайда да булганы юк. Бездә дә шулай ук 2000гә якын тәхәллүсле безнең ябык конкурс бит инде. Әсәр килде. Мин әйтәм, безнең китаплар 2000 чыкса таратып бетереп булмый. Димәк, язучылар безнең укучыларга караганда күбрәк. Ә бу менә инде татар сүзе конкурсында ул бит теге китап укырга түгел, ә китапны укыганнан соң шигырь сөйли, чәчмә сөйли. Һәм сәнгать итеп сөйләргә кирәк. Ул минемчә бик мөһим, чөнки ул әле теге халыкны сәнгать итеп укуга җәлеп итә генә түгел, ә ул аңарчы бит үзе укырга тиеш. Димәк, без укучыларны арттырабыз. Укучыларны арттырабыз, әдәбиятка үзебезнең тел сәнгатенә игътибарны җәлеп итәбез. Һәм бу җәһәттән шушы бәйге, бәйге дип соңгы елларны керде инде, мин яшь чагында конкурс, ярыш дип атала иде. Шушы нинең, бәйгенең, алайса мин дә сезнең нигә күчәм, теге терминологиягә. Аның әһәмияте бик зур. Менә тыңлап утырасың, килеп чыга өлкән яшьтәге хатын-кыз мәсәлән. Сөйли башлый. Аны онытасың. Син ул сүз дәрьясына кереп китәсең. Шул дәрья сине алып китә. Сүзнең хикмәте шунда. Шуңа күрә, әлбәттә, һәрбер бәйгедә җиңүчеләр, ул әлбәттә субъектив әйберләр. Ләкин монда менә мин беркайчан да үземнең теге фикеремне дөрес әйтәм бит. Тапканым юк. Миңа ошый, сез үзегезгә карагыз дим мин. Шуңа күрә ул яктан да һәм аны бит әле безнең телевидение нидә популярлаштыра, күрсәтә һәм кеше уйлый. Бәтәч, безнең татарда әллә нинди шигырьләр бар, әллә нинди шагыйрьләр бар, әллә нинди язучылар бар. Укып карыйм әле ди. Миңа менә бик күп кешеләр шулай әйтте. Карыйм ди. Шундый итеп укый шигырьне. Ул гади халык арасыннан бит. Аннан соң тагын бер ягы, анда профессионаллар да катнаша бит инде. Һәм үзе язган шигырьләрне укучылар да катнаша. Ансы тагын бер, ул әле элек юк иде бит, әйме? Соңгы бер-ике елда. Профессионаллар бар иде. Үзе язганнар да бар иде. Әйе, әйе, әйе. Без бит инде. Ул чагында мин жюри рәисе булган. Әйе, сез жюри рәисе. Һәм ул үзе бер шаккаткыч әйбер. Анда бит әле син шәп язу гына түгел, үзеңнең шигыреңне халыкка җиткерү җәһәтеннән караганда да, мәсәлән, быел Рүзәлгә бирелде бу. Рүзәл Мөхәммәтшин, әйе, беренче. Ул ничек шәп укый. Гомумән, безнең яшьләрдән менә Йолдыз шәп укый, Лилия Гыйбадуллина. Ул шагыйрьләрнең дә әле менә шушы мәйданга чыгу бер ни булып тора теге аренасы. Жюри рәисе буларак әйтегез әле катнашучыларга менә үзләренең әсәрләрен әзерләгәндә нәрсәгә игътибар итәргә? Әйе, аңладым. Әлбәттә, монда теге татар сүзе, нәфис сүз дигәч, ул ул сөйли белү булырга тиеш. Менә кешенең күңеленә үткәзеп, шигыреңне, мин шагыйрь буларак шигырь дим. Чәчмә әсәре дә шулай ук. Син инде аның теге паузаларын һәм тел җәһәтеннән һәрбер җекне аңлаешлы итеп һәм син нинди басым ясыйсың текстта, аларын әйтү бик зур әйбер. Ә, но мин әлбәттә шигырьнең яисә чәчмә әсәрнең эчтәлегенә дә карыйм. Ул нәрсә? Бар шундый сөйләүчеләр, начар шигырьне дә әйбәт итеп укырга мөмкин. Мин үзем шундый. Ләкин, әлбәттә, әсәр дә әйбәт, сөйли дә белә. Менә Рүзәлгә тик аны бит инде мин дә тәкъдим итмәдем, сез тәкъдим иттегез. Беренче урын аңа барырга тиеш. Тагын да кемнәр әле? Ә? Гади халыктан да катнашучылар бар. Юк, Рүзәл. Әлбәттә, ул шагыйрьләр турында, әйе, әйе, шагыйрьләр, язучылар турында сүз бара. Әйе, без аермыйбыз күп кенә Рифат Сәлах катнашты, шагыйрьләр, яшь шагыйрьләр. Икенче урында Рифат Сәлахка бирелде жюри тарафыннан. Безнең бик көчле жюри, жюри әгъзаларын әйтеп китәргә. Менә мин бер генә үкенү хисе бар минем. Мин үскәндә андый конкурслар юк иде. Мин анда гел беренче урын алырмын. Начар шигырьне дә бик яхшы итеп укучы Ркаил катнашса, бөтенесен дә алып бетерергә иде. Шуңа күрә соңрак оештырырга булганнардыр аны. Рәхмәт, Ркаил абый. Мәйдан телеканалы нәкъ менә без әйтеп узган гимнга, татар сүзе гимнына клип та яздырды. Әйдәгез, шушы клипны да карап узыйк. Татар сүзе килеп җиткән безнең көннәргә. Якты йолдызсыман кабына, юл күрсәтә кара көннәрдә. иле булыр мәңгелек. Менә монда шундый мәгънәле сүзләр яңгырады. Сакла туган телне, сакла туган илне дип, чынлап та менә татар сүзе ул безнең туган телне саклый торган бәйге. Һәм менә Ркаил Рафаэль улына кул чабыйк. Шундый яхшы шигырь язган өчен. Дөресен әйткәндә, мин бит моны заказ белән язмадым. Бу гомумән мин татар сүзе конкурсы турында уйламаган да идем. Бу җыр килеп чыкканда. Сук дигән нигә Казахстаннан кайттым, кондиционер самолет нидә, аэробус. Ни минем юбилей кичәсе иде, дөресен әйткәндә, бу җырның тууы ул очраклы рәвештә булды. Разил Вәлиев әйткән, Ркаил бөтен жанрда да яза, ләкин ул җыр текстлары язмый дип. Мин әйтәм, мин Шул җитә калды. Юк, аннан соң юбилейгә җырлар да кирәк бит инде. Теге нидә, Камал театрында зур кичә. Шуңа Азатка шылтыратам. Син ул минем кода да әле. Әйтәм, мин берничә текст яздым хәзер сразу инде. Шушы бер сәгать эчендә. Яз әле ки дим. Ул шундый ук бик ни, теге тиз яза торган кеше. Һәм бик талантлы. И ни язып, миңа ноталар җибәргән, мин нота танымыйм. Азат, мин сиңа ышанам, әйбәт дип язып җибәрде миңа. Зәйнәпкә биргән, тагын кем әле безнең бик шәп җырчы бар. Җегет кеше инде. Но мин әйтәм, хәр тыңладым да мин нигә юбилейга. Мин әйтәм, бусы түгел, тагын башка җыр. Мин әйтәм, бу бит мин киен ишеткәнем, бу синеке бит. Ну, аны сүзләр начар иде. Ул киен миңа шигырь генә күчергән икән теге. Шуңа күрә җыр мәсьәләсендә мин әлбәттә әз генә скептигрәк кеше. Но аны менә ошаткан, ни, шушы юбилейда тыңлап утырганда, Зәйнәп аны чыгып җырлады, теге нидән, нәрсә хәзер әйтәләр инде. Үз тавышы белән инде, фонограммадан кала. Бу бит ди, бу безнең ди конкурска туры килеп тора ди. Мин әйтәм, белмим, мин аны уйламадым вообще-то. Ну, шуннан соң аны ике тапкыр нини яздылар менә бу. Нәрсә роликмы нәрсә дип атала инде? Клип. Мин әйтәм бит, мин җыр текстлары авторы түгел, мин ул мәсьәләдә бик ни битараф кеше. Димәк, Ркаил абыйның дебюты дип кабул итәбез әлеге. Әйе, Татарстан Очраклы рәвештә, очраклы рәвештә ул, ул мин тыңлыйм да, бетеш мин бу менә махсус язган кебек, әйме. Әлеге җырны без гала-концертта күрсәттек, тыңлаттык, балалар белән җырлаганын да күрсәттек. Һәм шунысын әйтәсе килә, залда утыручы тамашачы бик бик ошатты әлеге җырны һәм күтәреп алдылар. Чөнки кемдер җылап җибәрде, кемдер горурланудан басып җырлады әлеге җырны. Чыннан да менә шигырь юллары исеме дә бүтән иде. Син аны татар сүзен куйгансыз сразу. Алланың рәхмәте яусын, бик бик шәп җыр безнең конкурста. Дәвамлы булсын. Әйе, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдиновага да бик зур рәхмәт. Чөнки ул аны җиренә җиткереп, менә шулай иттереп, бөтен татар халкының йөрәгенә үтә итеп, үтерлек итеп башкарды. Хәзер ул Уфада бик популяр бу җыр. Әйе. Миңа әйтә, башкорт шагыйрьләре әйтә, аһа, син күмеп киттең башкорт сүзен ди. Димәк, татар сүзе, татар сүзе бәйгесенең гомере озын булачак. Чөнки Бирсен ул Ходай. безнең Роза, сүз сиңа, быелгы бәйгедә тагын нинди яңалыклар көтелә һәм билгеле бүләкләр хакында да сөйләп узсаң иде. Безнең әлеге бәйгедә тагын да күбрәк катнашучылар һәм тагын да күбрәк премиаль фонд каралган. Без инде узган ел конкурсларыннан чыгып нәтиҗәләр ясап, шундый фикергә килдек. Безнең элек ничек бар иде, яшь категорияләре ничек бүленгән иде? 10 яшькә кадәр, 11-17 яшькә кадәр, 18 яшьтән һәм өлкәнрәк катнашадыр. Ә быел инде без уйладык та, карадык та, катнашучыларга игътибар иттек. Без категорияләрне киңәйттек. Димәк, безнең беренче категория ул 7 яшькә кадәр балалар катнашып инде җиңү яуларга мөмкиннәр. Анда 3 җиңүче каралган, 6 җиңүче каралган, инде 2 номинация. номинациядә. Аннан соң 8-13 яшь, 14-17 һәм 18 яшь һәм өлкәнрәкләр. Тагын китә категорияләр инде үзе язган шигырьләрне сөйләүчеләр 15 яшьтән һәм аннан өлкәнрәк катнашучылар, иҗади гаиләләр, профессионаллар катнаша ала һәм әлбәттә инде менә яңа номинация туган тел номинациясе дә булдырылган. Гомумән алганда ике номинация монда шигърият һәм проза һәм әлеге категорияләр шушы ике номинациядә дә катнаша ала. Катнашучылар гаризаларны кайда тапшырырга тиеш һәм кайсы көнгә кадәр? Татар сүзе Нинди форматта? 2024 көчек яндекс.ру почтага җибәрергә мөмкин. Гомумән алганда бөтен мәгълүмат tnv.ru сайтында яисә Шаян ТВ сайтында бар. Хәзер быел без инде гаризаларны электрон рәвештә дә җибәрү мөмкинлеген тудырдык, җиңеләйттек эшне. Шуңа күрә рәхәтләнеп гаризаларны менә шушы Яндекс форма буенча кереп, инде tnv.ru сайтында да, положениедә дә бөтен җирдә ул бар, танышып була. Анда кереп, бөтен нәрсәләрне, пунктларны тутырып, инде җибәреп була видеоны да, ссылкаларны да, бөтен мәгълүматны да. Бәйге ничә этапта узачак? Беренчесе- Бәйге ике этапта узачак. Без гаризаларны 30 ноябрьгә кадәр кабул итәбез. 30 ноябрьдән соң килгән гаризаларны кабул итмибез, чөнки былтыр бик күп андыйлар булды. Әмма дә ләкин без инде карадык. 31 октябрьгә кадәр кабул итсәк тә гаризаларны, инде ноябрьгә хәтле килгән гаризаларны да без карадык һәм конкурска керткән идек. Быел инде без 30 ноябрьгә кадәр генә кергән гаризаларны кабул итәбез һәм карыйбыз. Ә инде соңрак килгәннәрне инде гафу итегез, икенче елга калдырырбыз. Без беренче этап шул 30 ноябрьгә кадәр гаризаларны кабул итәбез һәм аннары соң инде январь, февраль айларына кадәр безнең жюри әгъзалары әлеге эшләр белән танышачак, иң-иңнәрен, җиңүчеләрне билгелибез һәм инде Алла бирсә март-апрель айларында безнең гала-концерт планлаштыра. Әле гала-концертта безнең җиңүчеләр 37 җиңүче планлаштырылган быел. Һәм әлеге менә 37 җиңүче дә гала-концертта чыгыш ясаячак дип планлаштырабыз. Жюри составы. Жюри составы быел безнең жюри составында бераз гына үзгәрешләр бар. Шулай ук Рамил Төхвәтуллин калды, Разил Вәлиев, Луара Паша Кирҗанова, Рыкайла Бизәйдулла, Ирек Хафизов һәм безнең яңа әгъзабыз ул Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин булачак. Менә шулай. Бик зур рәхмәт, Роза. Премиаль фонд 1 миллион 500 мең сум. Элек 1 миллион гына булса, быел инде ул 1 миллион 500 мең сумга күтәрелгән. Иң күп бүләк алучы Ә? Иң күп бүләк алучы, ягъни минималь сумма һәм максималь сумма Иң җиңүчеләр минималь арасында. сумма безнең була 20, хәзер әйтәм. Безнең бит кечкенә балалар да катнаша. Әйе, шуңа 15 күрә. мең, ул 7 яшьлек балаларга хәтле, ул 3нче урын. 15 мең, беренче урын, мәсәлән, 7 яшькә кадәр категорияләрдә 25 мең дип каралган инде, 8-13 яшькә кадәрге категориядә 30 мең, беренче урыннар, 14-17 яшь 35 мең, 18 яшь һәм өлкәнрәк катнашучылар арасында беренче урын 50 мең, аннары соң икенче урын 45, өченче 35. Үзе язган шигырьләрен сөйләүчеләр 15 яшь һәм аннан өлкәнрәкләр беренче урынга 50 мең сум ала. Иҗади гаиләләр 3 урынга билгеләнгән алар. Менә беренче урын 80 мең каралган гаиләгә, икенче урынга 70 мең, өченче урынга 50 мең. Иҗади гаиләләр дә катнашса, тагын да активрак булса, бик яхшы булыр иде. Профессионаллар арасында инде беренче урын 80 мең, шулай ук икенче урын 70, 50 мең. Ә инде туган тел номинациясендә һәрбер категориядән дә 4 милләт катнаша инде, һәрбер категориягә 30 мең. Шулай дип каралган. Миңа калса, бәяләр бик әйбәт, приз бик әйбәт. Шуңа күрә рәхәтләнеп, видеоны төшереп, безнең адреска җибәреп, бик теләп катнашырга була. Шунысын да әйтеп китәсем килә. Менә безнең конкурс бит ул бик зур дәрәҗә, елдан-ел дәрәҗә ала килә. Чөнки менә быел, мәсәлән, безнең оештыру комитетына бик күп шылтыратулар килә һәм кеше, менә нәрсәгә игътибар иттем, кеше алдан әзерләнә башлый. Димәк, алар костюмнар да тектерә хәтта, профессиональ дәрәҗәдәге аппаратура яллый, операторларны яллый. Димәк, кеше бик нык әзерләнә. Димәк, бу безнең конкурсның ни дәрәҗәдә зур икәнен аңлата. Рәхмәт, Роза. Менә мин өстәп әйтмәкче булам, Роза. Уйлап караганда, мәсәлән, мин шигырьне болай да түләмичә дә укыйм, сөйлим. Һәм Сезнең эшегез шул. Юк, эшем юк, андый эшем юк минем. Һәм бик күп кеше шулай, бик күп кеше. Сөйләгән кеше сөйли инде ул, әдәбият белән кызыксынган кеше кызыксына. Шундый иҗади гаиләләр була. Монда бит хикмәт әйтәләр инде, акчада түгел. Акчада түгел. Ләкин акчаның беркайчан да мишә иткәне юк. Менә әгәр дә шундый бигрәк тә иҗади гаиләләр, әдәбиятны бергә укый торган, ул инде безнең теге ностальгия, борынгы заманда теге Кыйсса Йосыфны бергә җыелып укыйлар иде. Һәм менә шундый балалары, оныклары. Ул бит безнең хөкүмәт тарафыннан аларга игътибар итү. Аларга әле менә юк, бу әле коры кызыксыну гына түгел, без әле хәтта теге матди яктан да ярдәм итә алабыз сезгә җиңгән очракта инде. Ул бик зур, минемчә, стимул. Менә минем сүзем бар инде, акча исе чыкса, һәр татар шагыйрьгә әйләнә дигән. Шуңа күрә, шуңа күрә, ә инде артистлык мәсьәләсендә безнең татарга җитешле халык юк гомумән. Әйе, җыр биюгә барыбыз да оста, Аллага Дөрес шөкер. әйтәсез, нәфис сүз кирәк һәм сүздә бөтен хикмәт. Менә Яңа гасыр телерадиокомпаниясе иң төп оештыручы. Менә катнашучылар үзләрен инде көтеп тормыйлар апрель, март җиткәнне, ә катнаша, гаризаларын җибәрә баралар. Без аны Яңа гасыр телевидениесеннән күрсәтә барабыз. Шулай ук Болгар радиосыннан да үзләрен ишетергә мөмкиннәр. Гомумән алганда, бөтен мөмкинлекләр дә бар. Мин Ркаил Рафаэль улына кушылам. Ленар әфәнде, сүз сезгә, сез үзегез иҗат белән гомумән шөгыльләнмисез, сезнең төп һөнәрегез башка төрле. Ничек итеп әлеге конкурста катнашырга булдыгыз һәм менә быелгы катнашучыларга җиңүче, былтыргы җиңүче буларак теләк, уй-фикерләрегезне җиткерсәгез иде. Микрофон. Исәнмесез барыгызга да. Әлбәттә инде бу конкурста башта катнашырга уйламаган идем дә. Инде вакыты чыгып бара. Клуб мөдире бәйләнеп йөргән иде инде. Җәй буе әйдә катнашыйк, әйдә җибәрик видеоны дип. Мин Ә сез үзем кайсы районнан? Балтач районы Куныр авылыннан, Киров өлкәсе белән чиктәш торабыз без. Нәрсә белән шөгыльләнәсез гомумән? Мин үзем мич чыгаручы, 95 елдан бирле. Төп һөнәр дип атыйм инде мин аны. Шулай ук клубта да эшләп алдым. Клубта эшләгән дәвердә элек бит инде менә 98 елда укыдым мин, Алабуга мәдәният көллиятен театр бүлеген укыдым. Элек бит укыйлар, хәзер җайлы Арчага менәләр дә экзамен бирәләр дә төшәләр, дип ниләр диплом алып. Элек алай түгел, бик яхшы укытучылар укытты. Анда да Камил Җәүдәтович менә Наилә Бижановна сәхнә телләрен бик көчле бирәләр ие. Менә шулай ук шул калгандыр инде, күрәсең. Мин шигырь Хәзер сөйләп бир, башта сөйләп узсын инде менә былтыргысы турында. Шуннан ук сөйләп китим инде, Ркаил абый. Менә видеога төшердем. Кәчтүм чалбар балчыкка буялган. Шулай ничек бар, шулай төшердем дә җибәрдем. Әйбәт, ак күлмәк тә юк, галстук та юк. И мин җиңеп ятам бит, малай яны. Менә шуның белән ошаганмын да. Менә әйтәсе килгән сүзем шул. Менә әлбәттә авылда да менә әйтәм бит инде, клубта эшләп чыкканнар барысы да шулай читтән торып укыдылар алар. Аларны хәзер уятып җибәрергә кирәк. Шуны хәзер зур шәхесләр, зур сәнгать ияләре бар авылда да җырлаучы. Шул Роберт Миңнуллинның шул җыр башын алып китәм. Шушы минем нигез. Кайттым менә, кем әйтмешли, яшел бишеккә, миңа авыр монда. Ә шулай да бирешмәскә кирәк ничек тә. Кечкенә генә йорт бакча ишек алды, шушы инде минем җыр башы. Сәлам бирә әнә тупыл картта, бабамнарның ерак чордашы. Хәзер инде малай чактагыдай тупыл түбәсенә менә алмам. Бабамнарның истәлеген исә бер сөйләттерәм әле мин аннан. Авылыбызның алтын яллы җиле сыйпап узды минем башымнан. Күрше Тәхәви карт карап тора, кулын алмый карый кашыннан, танымакчы булып карый миңа. Җыерыплар карый маңгаен, ул таный да, танымый да мине, мөгаллимнең олы малаен. Әткәйнең алма агачлары, алма бирми инде хәзер корыган. Агачлар да үлә, үлә икән. Дөньялары шулай корылган. Алмалардан авыз итәрсез дип әйткән идем дә бит. Алдадым. Кичерерсез, дуслар, сезне бүген алма белән сыйлый алмадым. Бик зур Бик зур рәхмәт. Алай да менә быелгы катнашучыларга берничә теләгегез. Минем әйтәм бит инде, катнашучыларга теләгем шул, юк, булмастыр миннән дип ятмаска кирәк. Миңа кайткач, шушы җиңүне җиңеп кайткач та бер-ике кеше әйтте, син малай блатың бардыр, син төрткәнсең бер нәрсәдер дип. Юк, нишләп бер кешегә дә бер нәрсә дә бирелми бу конкурс. Шуның кадәр менә әйтәм бит инде, анда жюри составы үзләренеке бар. Анда видеоны гына карыйлар, әнә шул видео караганнан сайлап алып кына барыла бит инде. Анда кеше белән очрашмыйсың. Мин үзем әлбәттә берсен дә күрмәдем. Мин менә килгәч, беренче турны үткәч, икенче тур гала-концертта гына күрдем жюри составын. Безне алай вак-төяк белән сатып алып булмый. Вак-төяк белән татар халкын сатып алып булмый. Катнашырга, читенсенеп тормаска һәм инде алга таба татар сүзенә дәвамлы булсын татар сүзе. Һәр вакытта да шушылай катнашучылар күп булсын. Амин, шулай булсын. Дигән теләктә калабыз, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Мөмкинме? Әйе, әлбәттә. Хәерле көн. Менә бу татар сүзенә миңа инде язып та җибәрүчеләр бар. Әйе, Камилә, Болгар радиосы. Балалар һәм профессионал балалар арасында менә номинация менә бөтенесе бергә катнаша дип әйтәләр инде, әйме? Профессионаллар өчен менә зурларда бит инде бүленә, ә менә балалар арасында күбрәк профессионал балалар җиңә дигән ни теләкләре бар кешеләрнең. Менә шуңа әйтеп китсәгез үз сүзегезне. Ничегрәк булачак бу, бу юлы игътибар ителәчәкме? Әйе, рәхмәт Камилә сорау өчен, бик дөрес сорау. Без, мәсәлән, былтыр 10 яшькә хәтле иде безнең балаларның беренче категория, ә без аны быел бүлдек, мәсәлән, 7 яшькә хәтле дип, чөнки 7 яшьлек баланы һәм 10 яшьлек баланы аны бәяләп бетереп булмый. Чөнки әлбәттә инде ул менә бер караганда Аллаһ Тәгаләдән биргән сәләт. Син 3 яшеңдә дә чытырдатып сөйли аласың, профессионал буларак инде, әйме? Сине ничә ел, ничә ел өйрәтсәләр дә, син барыбер шул 3 яшьлек бала кебек сөйли дә алмаска мөмкин. Бу бер, ә икенчедән, әлбәттә инде мәктәпкә киткәч, мәктәптә күбрәк балалар шөгыльләнәләр, күбрәк бәйгеләрдә катнашалар һәм әлбәттә аларның үсеше бик югары нәфис сүз буенча булырга мөмкин. Төрле очраклар булырга мөмкин, шуңа күрә менә без быел үзгәрттек номинациянең категорияләрен, яшь категорияләрен һәм менә шулай иттереп быел бәялибез. Миңа калса, балалар арасында профессионаллар бармы, юкмы, шулай бүлергә ярамый. Балалар алар балалар, бөтенесе дә бер тигез. Һәм авылда яшәсәм, ул шәһәрдә яшәсәм, мөмкинлекләр хәзер Аллага шөкер, мәдәният клубларында да яхшы педагоглар бар. Бөтенесе менә шөгыльләнергә теләгән балалар, алар шөгыльләнә ала. Шуңа күрә без балаларны профессионалмы ул юкмы, без аларга бүлмибез. Баланың сәләте бар икән, ул чытырдап сөйли, без аны күрәбез. Юк икән, гафу итегез. Юк, алар менә сезгә килеп тә бит инде бик күп балалар, танылган балалар бар. Алар да һәм шул вакытта гади балалар, танылмаган балалар да Алар бер да үк гади вакытта. балалар бит инде, Камилә. Алар да гади балалар. Ну, әйтәсе килә, кемдер әзерлекле, кемдер әзерлексез. Балаларны аермыйбыз без. Һәрбер баланың үсергә мөмкинлеге дә, хокукы да бар. Әлбәттә, менә Шаян ТВда килгән балалар турында сүз барадыр дип аңладым инде. Шаян ТВда килгән балалар бит, алар бит сәләте булмаса, без бит аларны ала алмыйбыз. Безгә килеп кенә сәләтле булганнар дип әйтә алмыйм мин. Чөнки алар сәләтле булганнар, без аларның сәләтләрен үстерәбез генә булган сәләтләрен. Чөнки ул бит инде тора үзенең баланың үзеннән дә, әти-әнисеннән дә, укытучыдан да. Шуңа күрә, мәсәлән, безнең җен-пәри турында сөйләп алды Кем әле аның исеме Хәсән, оныттым. әйе. Хәсән, әйме? Гади Ул мәктәп безнең баласы. Шаянда ул чыгыш ясаганы юк аның. Менә хәзер инде ул Шаянда чыгыш ясый. Без үзебезгә кадрлар таптык. Шулай ук Яңа гасыр телевидениесендә безнең төп максат бит әле кадрлар да әзерләү. Шулай бит әдәби мирасыбызны пропагандалау, үстерү, саклау һәм әлбәттә классик язучыларның әсәрләрен популярлаштыру һәм бу бәйгенең төп максаты әле балаларга әдәби әсәргә мәхәббәт уяту, кызыксыну Кызыксыну уяту. Һәм бик күп кенә миңа укытучылар шалтыраттылар, хәзер дә килә, без китапханәләргә күбрәк йөри башладылар балалар дип инде. Менә мин бик шатландым. Шуңа күрә без профессионаллар үстерәбез, Камилә. Бер генә сүз әйтим әле, профессионаллык һәм һәвәскәрлек турында. Дөресен әйткәндә, балалар арасында профессионаллар юк бит. Профессионал дигән сүз ул менә шушы һөнәр белән үзенә яшәргә, ашарга акча эшли ала торган кеше. Безнең язучылар арасында берничә генә профессионал бар. Әле анда да әле драматурглар. Шуңа күрә монда гомумән бу безнең бу конкурс һәвәскәрләр, үзешчәннәр конкурсы ул. Монда бернинди хәтта менә Рүзәл һәм Рифат Сәлах үз шигырьләрен сөйләр икән, алар бит профессионал дигән сүз түгел. Алар ул шигырь белән тамак туйдыра алмый. Алар үзешчән, һәвәскәр дисәң инде. Профессионал була минем кебек драматурглар гына. Һәм безнең шуңа да игътибар итик әле, узган конкурста профессионал балалар беренче урын яуламады бит. Беренче урынны яулады гади Балтач районыннан, гади бер авылдан, гади бер кыз. Нәтиҗәләр чыгарга була шуннан. Бар, менә Ленар, Ленар бит әле әйтеп үтте инде, теге авылга кайткач, син кемгәдер төрткәнсең. Бу дөресен генә әйткәндә, безнең жюриның, белмим, Рамилә, мине кимсетә баебыз. Без аларның кем икәнен белмибез, кайсыр авылдан, фәлән. Һәм ул нәрсә безгә күтәреп килергә мөмкин инде? Бал. Минем үземнең бер туганым Санамагыз, Ркаил абый, нәрсә күтәреп Әйе, киләсен, шуңа күрә күтәреп килерләр юк, тагы. һәм аны мин алмыйм да әле, һәм беркем дә алмый. Ул бит эч тинлек әйбер. Әлбәттә, без бит Шуңа инде күрә татар сүзе турында сүз чыкканда без бернинди дә ниндидер теге име туган тумачалыкка, кода кодагыйлыкка, яисә таныш белешлеккә карамыйбыз. Ул менә безнең теге олы конкурс бар бит әле язучылар өчен яшерен имзалар белән, тәхәллүсләр белән бирелә. Анда да шулай. Миңа үпкәләүчеләр бар. Син фәлән дигән. Мин аларны соңыннан укыйм жюри рәисе буларак. Менә long list бар, short list. Short listка күчкәч кенә. Чөнки мин аны, мәсәлән, 2000 ул бит әле бер генә әсәр түгел, анда 6-7 шигырь, мәсәлән, бер тәхәллүс белән. Мин аларны укый башласам, мин бит башым китәчәк сразу. Русча әйттем инде. Әлбәттә, менә Шуңа күрә монда да тыңлаганда без белмиләр, аннан соң ул фамилияне бит беленми. бөтенесе ачык. Әйе, әйе. Мәсәлән, начар сөйли торган кешене телевидение яза икән, бу әйтәчәкләр теге әйбәт укучылар. Бу нәрсә инде? Безнең Шуңа бит күрә бу 100% объектив дип уйлыйм. Әйе, әйе, Анасы бик бит зур рәхмәт. миңа ошаган, сиңа ошамый, сиңа ошаган, миңа ошамый. Анда бит бәхәс безнең. Безнең бик зур бәхәсләр бар жюрилар белән. Һәм әйтәсем килә, мәсәлән, без бит инде гариза бирә баралар. Әле бәйгенең нәтиҗәләре чыкмаган, алар үзләрен телевизордан күреп баралар, Яңа гасыр телевидениесеннән, ТНВ Планета һәм ТНВ каналларыннан. Шуңа күрә безнең бөтен әйбер ачык, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Ә гадел булыр өчен безнең, мәсәлән, Яңа гасыр телерадиокомпаниясендә эшләгән кешеләргә әлеге конкурста катнашырга ярамый. Һәм аларның Туганнарына да. туганнарына. Шуңа күрә әле үпкәлиләр дә бөтен Яңа гасыр телерадиокомпаниясендә эшләгән профессионаллар. Но шартлары шундый. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз тагын булса, рәхим итеп, Дөрес, безнең дөрес, вакыт бетеп бара. Әйе. Сабантуй журналы, Руфия Мөхетдинова. Менә үзләре язучы балалар турында сүз бара инде, әйме? Аларның аңлашыла классик язучыларның әдипләрен сәнгатьле дип уку, шуңа карыйлар критерияләр. Ә менә үзләре иҗат иткән, язган балаларны нинди критерияләр буенча билгеләячәксез? Аларны 15 яшьтән генә, менә шул 15 яшьтән һәм өлкәнрәкләр генә үз шигырьләрен язып, видеога төшереп җибәрә алалар. Ансын аңлашыла, әйме? Ә менә бит инде кайбер язучы әйбәт оста язарга мөмкин, ә менә чыгыш ясап, аны оста итеп башкармаска мөмкин. Менә нәрсәгә игътибар итәчәксез? Без шигырьләргә игътибар итәбез. Әлбәттә, әлеге номинациядә без сөйләү манерасына гына түгел, әлбәттә, шигырьнең эчтәлегенә игътибар итәбез. Мин бу турыда әйттем бит, син нәрсәдер бүтән әйбер турында уйлап утыргансыңдыр. Һәм менә сәхнәгә чыгып сөйләгәндә, әлбәттә, без алар белән бик нык эшлибез сәхнәгә чыкканда, гала-концертта, чөнки аннары без аларны аерым бит инде аерым-аерым тапшырулар әзерләдек һәрбер җиңүчегә. Без аларны YouTube, безнең Шаян ТВ YouTube каналына һәм шулай ТНВ YouTube каналыннан карый аласыз. Без алар белән бик нык эшлибез аннары гала-концертка чыкканда. Абзац сөйләдем мин. Әйе. Микрофон Рәфәл абый. Юк, мин аптырыйм, ул нәрсә аптырам. Хөрмәтле коллегалар. Татар сүзе турында ничек катнашырым мин дип. Ә мин уйлаган идем, татар сүзендә ничек катнашырым икән дип, Рүфинә уйлап утырган дип. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Шәһри Казан, Илгизә Галиуллина. Бәйгедә дөрес репертуар сайлау дигән әйбер дә бар бит. Татар сүзендә җиңү яулау өчен нинди әсәрләрне сайларга кирәк? Рәхмәт. Монда үзеңнең күңелеңә ошаган, үзеңә ошаган әсәрләрне мөмкин. Безнең андый исемлек юк. Менә бу кешене, бу кешене сайлагыз дип, әлбәттә, сез татар классик язучыларының әсәрләрен дә мөмкин һәм менә яңа авторларны да, заманча авторларны да шулай ук кемгә күңелегез төшә, кемне яратасыз. Минем әзрәк төгәллек кертәсем килә. Мәсәлән, бәйгегә 15 тапкыр, ну менә 15 катнашучы Муса Җәлилнең Вәхшәтен сөйләргә бик мөмкин. Чөнки бу бик популяр шигырь, аны һәркем белә һәм яратып укый. Мәсәлән, аз күренә торган, аз сөйләнә торган шагыйрьләргә аерым игътибар бирәсезме? Менә без шулай дип курыккан идек. Беренче тапкыр менә Марат Готыфович Әхмәтов бу бәйгене безгә үткәрергә тәкъдим иткәч, без шулай курыккан идек. Безгә бер генә кешенең әсәрләре күп килер, бер генә әсәрләрне. Ләкин татар халкы, сез беләсез бит инде, иң алдынгы халык, иң бай, бөтен яктан да бай халык. Шуңа күрә менә без былтыр бик күп әсәрләр безгә килде һәм бик күп авторларныкы. Безгә авторлар төрлелеге бездә бик күп. Заманча авторлар да булды, классик авторлар да булды, балалар арасында да шундый үзенчәлекле авторлар да булды, таныла алмаган да авторлар бар иде. Без быел курыкмыйбыз. Чөнки татар халкының аның чишмә кебек агып тора моңы да, шулай ук нәфис сүзе дә, акылы да, акыллы да, бөтен яктан килгән татар халкы. Зыгай бер сөйлим әле. Әни, бу конкурска кадәр ул әле дә бар, бу театр әһелләре союзда да үткәрә иде, әле дә үткәрәдер инде бәлки. Но ул вакытны мин жюри члены идем. Бер 10 еллар элек инде ул. И минем кызым бер 10 яшьләрдә. Ул ике генә шагыйрьне белә, Тукай һәм мине. Шуннан бу чыкты инде сәхнәгә, мин утырам Фәрит Бикчәнтәй белән, Ркаил Зәйдулла диде, минем шигырьне укый башлады. Әйбәт кенә укыды инде болай. Мин әйтәм, ничек Фәрит әйтәм. Әйбәт кенә укый, әйбәт кенә укый, сызабыз аны сразу ди. Әйтәм, ничә, синең кызың булган өчен диде. Но мин аны мин белдем инде аны үткәрмәячәкләрен, чөнки бу блат дип атала. Ни, мин әйтәм, Фәрит, менә минем кызым чын татар телендә шигырьләр сөйли алганын күрсәтерәсем килде сиңа просто. Но аның белән дә горурланып була. Шуңа күрә менә теге ниндидер бер мин гомумән рәнҗим, менә мин һәм Розаны да, Рамилне дә беләм, мин ниндидер кемгәдер өстенлек бирү, теге кемгәдер әгәр дә ул лаек түгел икән, андый әйбер юк монда. Монда мин әле рәис булган чагында да. Мин гомумән бик объектив кеше дип саныйм мин үземне. Шуңа күрә әйбәт сөйли икән, ала урын. Начаррак сөйли икән, ул да әйбәт. Аның сөйләү омтылышы, сөйләү рәвеше. Ләкин бөтен кеше җиңүче була алмый. Монда җиңүче дә юк, дөресен әйткәндә, бу нидә? Конкурс бу бәйгедә, бу ярышта. Монда катнашу кыйммәт, катнашу мөһим. Һәм мин үзем дә әле катнашасым килә. Юк, урынсыз нисез генә инде. Һәм сезгә, һәм сезгә шигырь укыйсым килә. Бүген беренче Шунысына да игътибар итәргә кирәк, шигырь катнашучының яшенә туры килсә бик әйбәт булыр иде. Чөнки балалар, кечкенә балалар мәхәббәт турында укыйлар, яисә инде теге үлем, сугыш турында укый башлыйлар. Анысына инде сәеррәк яңгырый бу. Әйе, мин бик конкурслар, бик күп конкурсларның жюриында булган кеше инде. Ну, гел теге ни Муса Җәлилнең Бүреләр дигәнен укымасыннар әле зинһар өчен. Ул бәлки бүгенге вазгыятькә туры да киләдер. Ну, гел теге хәрби үтереш фәлән дигән. Безнең халык хәзер нигә лирикага сусаган? Матур, якты шигырьләр Әйе. укысыннар иде. Рәхмәт. Без шуның белән бүгенге матбугат очрашуын төгәллибез. Оештыручыларга уңышлар, катнашучыларга шулай ук уңышлар. Матур гына уздырып җибәрергә әлеге Бик зур рәхмәт Рәхмәт барыгызга бик да. зур килүегезгә. Татар сүзендә сез катнаша аласыз.